Эфирді яңалықтар хезмәте дәвам итә. Бүгенге төп темалар. Районда эш сәфәре менән республика хөкүмәте премьер-министры урынбасары Эрнест Исаев итәкчелегендәге төркем булып китте. Быел күренекле дәүләт эшмәкәре Зәкирия Акназаровтың тууына 90 ел. Авылдашлары уның юбилеен билгеләргә әзерләнә. Йолаларыбыз алтын комартка исемле фестиваль-конкурс дәвам итә. Ошо көндәрдә беренче Талавыл биләме әгъниләре эстафетаны Ярат авылына тапшырды. Артабан ошо һәм башка хәбәрләр хакында ентекләбрәк. Баймакта эш сәфәре менән республика хөкүмәте премьер-министры урынбасары Эрнест Исаев, авыл хуҗалыгы министры Николай Коваленко, уның урынбасары Азат Йәһаншин булып китте. Тулырак киләһе язмала. Сәфәрнең максаты республиканың көньяк райондарында язгы сәсү эшләре барышы менән танышу. Мәгълүм булуынса, Баймакта иң зур сәсү мәйдандары итәпләнә. Ошо көнгә уның 30%-тан ашуында сәсү эшләре тамамланган. Ленин исемендәге АХК һәм Мырзакаев крәстиян фермер хуҗалыктары бөртөкле культураларда тулыһынса сәскән. Бүгінгі күндә язгы басу эшләренең яртыһын дип сәстегендә 50% бетәбез. Быелгы елда сәсәбез 76 000 гектар ер. Соның мына яртын сәстік бүгінгі күндә. Но сәстік хуңғы ошы бір атналы, оға әттім хава шарттары бермәнілер, ерді әдір түгелені. Бүгінгі күндә тымп, юғары тымп, көбірәк етіп сәсерге керегінді. Біз шундай мақсат қойғанбыз, 25-іне язгы басу эшләрен тулыһынса бітіргәнде. Язгы басу эшләрен уңышлы аткарып сыгуда республика бюджетынан юнәлтелгән субсидия зур ярдәм булды ди авыл хуҗалыгы эшчәннәре. Уның күп өлеше орлык алуга, хуҗалыкты ягулык майлау материалдары менән тәэмин итүгә сарыф ителгән. Быел һава торышы тиз үзгәрә. Ердә дым кимәле нормаласак та сәсүде тамамлау зарур ди белгечләр. Без менә бүгенге көндә уралар райондарын бергәләп үтеп сыгып, әле менә Ушал районында булдык, Абел районында, менә бүгенге көндә Баймак районында безгә максат куелган монда язгы басу эшләре ничек эшләр алып барыла, үз вакытында үткәрелгән эшләрнең агротехнологик вакытында үткәрү безнең өчен зур мөһимле ел дип әйтергә кирәк. Ул бүгенге көндә шул сифатын, орлыкларын, сифаттарын, техникаларын ничек эшләүләрен бүгенге максат безнең тора 25 майга хәттем иртәнге бөртөкле культура сәсәбе итү. Әгәр без вакытында сәсәбе өлгермәдек икән, безнең менә һава шартларын белеп булмай, безгә тап максат вакытында сәсәп, яхшы мул уңыш алып, киләсәктә үзебездә орлык белән тәэмин итү һәм дә халыкты фураж культуралар белән тоже тәэмин итү. Эрнест Исаев итәкчелегендәге төркем районның Рассвет, Тулпар авыл хуҗалыгы предприятиеларында Баймак фәнни производство берекмә һәм МТС басуларын караны. Мәрьям Байрамгулова, Илдар Юлдыбаев, яңалыктар хезмәте. Башкорт СССРның министрлар советы рәисе сәясмән якташыбыз Зәкирия Акназаровтың тууына быел 90 ел тула. Ошол уңайдан безнең иҗади төркем дә уның туган йөрі Шулка авылында булып кайтты. Зәкирия Акназаров сирек буаттан ашыу республика хөкүмәтен етәкләй. 38 яшендә генә булуына карамастан, республиканың министрлар советы рәисе итеп тәгаенләнә һәм ошо югары вазифала 24 елдан ашыу эшләй. Был осор республика тарихында тотыш бер дәвергә әйләнә. Уның район һәм калалар буйлап еш йөрүе, республиканың һәр мөешендәге хәлде яхшы белеп тору хакында авылдашлары, тугандары бик яхшы хәтерләй. Зәкирия Улатайдың атаһы менән минең картәсәйем бер туган. Миңа 2 туган Улатай килеп чыга инде. Зәкирия Шәрәфетдинович мин бәләкәй сактан белә күрә үстем инде. Ул килгәндә без бәләкәй булгас зәрә якынлап йөрмәй торгайнык, алыстан күреп кала торгайнык. Ул бит инде баягы киһә бер ярты сәгатьтә киләләр, баягы тугандарын күрә торгайны. Тугандарының һәр береһенә ул айрым инселеп бүләк алып килә торгайны. Кесеһендә, бәләкәендә айырманы. Шуннан унан тыш үзенең элекке таныштарын, бергә укыгандарын вес барлап кайта торгайны. Ул барлагандан соң бөтен якын тирәләге елгаларда хорай торгайны. Елгаларга шунда, мәсәлән, Елайыр елгасы агамы хәзер? Ага, шәпме һу, шәп. Хәзер бәрлеһе нисек? Бәрлеһе бармы? Бәрлеһе бар ди торгайны. Ул куанып китә торгайны шуны ишетсә, безнең авылга бик зур тос өлеш индерде. Зәкирия Шәрәфетдиновичте без оныторга тиеш түгел без.
Әле Баймак районының Шүлка авылында Зәкәрия Акназаровтың хәтер кисәһенә әзерлек бара. Авылдагы каберлектәр, йортлар тәртипкә килтерелә, юлдар тигезләнә. Касандыр күренекле шәхес тарафынан асылып, әлеге мәлдә уның исемен йөрөткән авыл мәктәбе лә яңы төс ала. Балалар баксаһына, медицина пунктына ла игътибар бүленә. Әзерлеккә иң алда ошо bütün işte kabirlikten başlarga bulduk indi. Bizge avul hakimiyeti, rayon hakimiyetinin yardımı bilen bu yıl kabirlikке 100 000 hum aksa verildi. Sul aksaga demir turba, profesyonel alıp biz kapitalini kabirlikten gertehin nağıtırgan bugün ümüge yayılganbız. Aldığı günlerde bulan bizim Abliyski büyük vatan hususunda helak bulganlardan Abliyski avuldan ziyteyini aldığı günlerde onu mektep ergahine çıldırırga plan var indi. Anıla oşu may iyun başlarına işlerge degen niyettemiz. Зәкәрия Акназаровты якташтары гына түгел, ә тотыш Башкортстан халкы якты ихтирам менән хәтергә ала. Күренекле шәхес исемен зурлап, мәктәп, музей, урамдар уның исемен йөрөтә. Тиздән Баймактың Шүлка авылында үтәсәк хәтер кисәһе лә ул шәхесте онытмауларына асык дәлил. Вилесәетова, Илдар Юлдыбаев, Яңалыктар хезмәте. Баймак Илеш дуслыгына быел 50 ел тула. Бұл ике төбәкте хәзер инде хезмәттәшлек иптәре генә түгел, туганлыкта бәйләй. Райондар рәсми делегациялардан тыш ябай гаиләләр менән дә дуслашты. Алло, Физя. Хәерле көн, дускайым шунан. Хәлләрегез нисек? Әлфиягем, синме? Ни эшләр бетерәгез? Нинди хәлләрегез бар? Безнең Баймак Илеш дуслыгына быел 50 ел бит инде. Көтәбез инде, көтәбез һаван туйларды, көтәбез очрашуларны, көтәбез яңа йырдар, көтәбез. Әйе, без Алла бирсә очрашырбыз дип өметләнеп торабыз инде без. Илеш Баймак, Баймак Илеш. Бер-беренә тистәләгән елдар кунакка барып, дуслашып, туганлашып беткән ике музыкаль гаилә бүген дә бәйләнештәрне өзмәй. Ошо елдар исендә ике төбәк арасында ундайдар бихисап йыелган. Илештән Абдуллиндарды һәм Баймактан Ибраһимовтарды уртак максаттар, охшаш гадәттәр һәм йыр-моңга һөю берләштергән. Башкорт иленең ике йөзек башы, сездә күлмәк күңел саклыгы. Анаударга егет сезгә вакыт, Илеш менән Баймак дуслыгы. Илешнең ул итмәге белән, ирәндеңнең мәңгелеге белән. Көчле Илеш Баймак дуслыгы. Илеш Баймак дуслыгы. Илештең Дөмәй авылына Баймактан бер юлы 3 килен төшкән. Илеш егетләренә тормышка сыгып, балалар үстереп дөнья көткән Баймак кызларын урындагылар менән бутавы һис мөмкин түгел. Туган як һәр вакыт үзен тартып тора. Кайткан һайын тулкынланып, менә әллә туган як исемен, туган як дип ишетелгәс, кайтка килеп тора. Баймактың Нигъмәт авылында ла Илеш ягынан килеп төпләнгән бер нисә гаилә яшәй. Улар 40-нчы елларда авыл хуҗалыгын күтәрү, өлгеле колхоздар оештыру өчен республиканың көнбайышыннан көньякка күчерелгән. Ризабыз инде ошо тормышка ризабыз. Халык белән катнаштык гомер буена. Сакырышу күп булды бит. Бу вакытта сакырышу күп булды бит инде. Үдәттеләр күп, варат иттеләр, уйды. Бына шулай кисәге тарих бүгенге казаныштар әле лә ике районды берләштерә. Ярыштырмай, әмма дуслыкты һавындырмай. Баймак Илеш мәңгелек бергә кала. Қаланы төтөкләндерү буенча эштәр дәвам итә. Бында Баймак юл төзелеш идаралыгы эшчеләре зур өлеш индерә. Был коллектив көсеменнән юбилей урамы 1-нче йорт, Салават Юлаев проспектының 13-нче, 15-нче, 17-нче санлы йорттары янындагы квартал араһы юлдарына асфальт түшәлде. Быга тиклем юлларның насар булуына зарланган урындагы халык хәзер бик канагат. Ишек алдын асфальт өрүтте бик һәйбәт эшләннәр, бик мотор булды. Машиналарга турган урындары таза булып калды. Аты шуннан машинанан төшәлә халык, баткакка батып, мына шуны кой хирап мендерә торганнар. Хәзер рәхәтләнеп мынаудан асфальттан гына күтәреләр. Зур рәхмәт мына ошо көнгә тиклем мына шуны күрә алмай йөргәнебезгә бик кайгырабыз. Ошоны халыкларга мына зур рәхмәтемне белдерәм.
Ошында бір я бұл яқтан, я бұл яқтан. Перелағына қойған бұлхалар, біз әбей менен икәуләп, сақ-сақ көтәріләбіз. Бізгін әтігі баллар бар. Уаққана баллар да шунан көтәрілі алмай ырылайдар, юнсыдар. Бүгін 19 май пионер ұйышмаға барлыққа келген күн. Заманында ысын илгердер, намыслы, ысын кішілер тәрбиелеуде бұл ұйышма бағала бүткіт әхемиетке ие болды. Оның сафтарында тәрбие һәм сынығы олып билдәлі шәхістер үтіп сықты. Бұл ұйышма бұнан 20 ел элек тіргеділіп, Башқұрстан пионерлары исем астында яңнан қалқып сықты. Әммә оның бәсі әуелгіхінен күпкә қайтыш. Мәдәниет жаңлыктары. Районда юлаларыбыз алтын құмартқы исемле фестиваль конкурс дауам итә. Рухи құмартқыларды халқыбыздан көн күршенә индереү, һәр авылга хас булган юлаларды асыклау һәм тергедеү, йыйынтыкка туплау был фестивальдың максаттарының береһе булып тора. Ошо көндәрдә беренче Өткөл авылы биләмәһе агынәйләре эстафетаны Ярат авылына тапшырды. Яраттар үзләрендә буындан буынга күсә килгән киет басу юлаһын күрһәтте. Киет ул торлак та булган. Хәрби походтарда сирге булып хезмәт иткән. Көндез яуга сапха ат менеп яугирләребез, кискеһен уны түшәп йоклаган. Юлага ярышлы киет басырга яраттар Ямле Хакмар елгаһы буена сыкты. Язгы эсегүнде хәл алу өчен тирмәлә гурып ибәргәннәр. Өс урындык артында агынәйләрдән тыш яшьтәр һәм урта яшьтәрдәге катындар киет басты. Эшләүчеләрдә авылдаштары йырмоң, бию менән куәтләп торды. Мин шул әсәемдән калган юланы кабатланым. Мына иң тәүҙә миңә мәктәптәге Гөлдәр Әбделхәйевна килде. Сафина һин киез баса тип әйтәләр, мин балаларда һәм миңа өйрәтәһеңме дидем. Мин әйтәм, әпкил өйрәтәм дидем. Шунан ул киез басуга балалар әйтәм, басуга тетелгән йөнең бармы дидем. Юк, булмагач теттереп әпкил. Теттереп ул йөнде әпкилде. Шунан мин мәктәп балаларынан үгебездер. Нидә бурымдыкта мәктәп балаларына өйрәтеп тордым. Ошолай орнамент талдырдым, кыркып. Шунан ул балалар баскандан соңнан Гөлдәр Әбделхәйевна Уфага бәреп гран-при алды бит шул киезләр. Ярат һәм Гомәр авылында юлаларды ихтирам менән дәвам итүчеләр әле лә күп. Авылда был юсыктагы саралар еш үтә. Балалар баксаһынан алып мәктәп, мәдәният усагы авылдың агынәйләре менән берлектә улар юлаларды тергедү яһәтеннән әүдем эш алып бара. Без менә Гомәр авылы менән бик дус яшәйбез күрше. Гомәр авылы менән карга буткаһы без сакырһак, улар кәкүк сайына сакыралар. Менә шундай юлалар менән без аралашабыз инде. Улар икенче бер юла күрһәтә, без тагыла икенче бер юла күрһәтәбез. Шуннан һуң киез ултыру юлаларын үткәргәнебез бар. Балага исем кушу, менә хәзерге вакытта ул мәсеткә үсеп бара инде. Мәсеттә агынәйләр була. Улар балаларга фатиха биреп, мотор итеп шул исем кушабыз инде тагыла. Өлкән буын шулай тапшыра килергә тиеш юлаларды дип уйлайбыз без. Белергә тиештер дип. Юлалар әлбиттә бик күп. Сөнки кешенең тормышында бит тугандан алып үлгәнгә тиклем юла да табара. Шул юлаларның дәйһендә теге нимәһендә дип әйтәм икән. Озатыгында өлгеһендә без яшәйбез. Шулай барып юлалар менән барып үлеп китәбез бит инде. Оештыручылар билдәләвенчә, был эстафета фестиваль һәр авыл биләмәһендә улы кинәнес менән уда. Эстафетаны тапшыручылар үҙҙәре үткәргән йола буйынса махсус альбом һәм электрон диск эшләй. Йыл аҙағында иһә еңеүселәр билдәләнәсәк. Әле фестиваль 10 авыл биләмәһендә уҙҙы. Әйтергә кәрәк, был төбәктәрҙә йолалар ысынбарлыҡта һаҡланған һәм әле лә йәшәүен дауам итә. Мәрйәм Байрамғолова, Замир Мәхмүтов, Яңылыҡтар хеҙмәте. Раул Харасов беҙҙең районда ғына түгел, республика кимәлендә лә танылып өлгөргән йырсы. Уның көслө һәм моңло тауышы, төрлө сараларҙы оҫта итеп алып барыуы һәр кемде һоҡландыра. Яңыраҡ йырсының «Күңелем моңдары» тип исемләнгән яңы дискаһы донъя күрҙе. Ошо уңайҙан халыҡ ижады үҙәгендә яңы аудиоальбомдың исем туйы уҙғарылды. Тамашаның төп сәбәбе инде минең февраль айында уҡ күптән хыялланып йөрөгән хыялымды тормошҡа ашырҙым инде. Аудио альбомым донъя күрҙе. «Күңелем моңдары» тип атала ул аудио альбом. Унда 40 йыр ингән инде ул альбомға. Унда башҡорт халыҡ йырҙары, классик композитор әҫәрҙәре бар. Шунан бүгенге көндә минең бергә аралашҡан
яткаш композиторлардың йырдары инде шуның күңелемә яткан матур йырдары ингән инде монда. Күп елдар буе йырлап йөргән минем репертуарымда булган йырдар инде. Музей кешелектең олы хәтер һандығы. Ул төягебезнең табигаты иң борынгы замандардан башланган тарихы, шунда яшәгән халыктарның матди һәм рухи мәдәнияте турында һөйләүсе, кыйммәтләрне туплаусы сыганак. Халыкара музейдар көне айканлы 16 май Темес тарихты һәм крайды өйрәнү музейында музейдар төне узды. Елдагы сарыга музей итәкчелеге ентекле әзерләнгән. Төндә музейда узгаручылар арасында улар йөкмәткеле ярыш оештырды. Катнашучылар командаларга бүленеп, музей экспонаттары, тарихи вакыйгалар, шәхестәр һәм даталарга кагылышлы һорауларга җавап эзләне. Театрлаштырылган тамаша күрһәтте. Темес психоневрологик интернаты, амбулатор дауахана, мәктәп балалар баксаһы, авыл биләмәһе хакимияте командаларына Баймак телевидение хәбәрчеләре лә кушылды. Тарих биттәре буйлап сәяхәт кылды. Сара югары кимәлдә үтте, халык рәхәтләнеп ял итте. Спорт хәбәрләре. Шәмбе көне спорт ярыштары буенча район спартакиадаһына йомгак яһалды. Каланың Баһадир физкультура һауыктыру комплексында предприятие, оешма коллективтары, уку учреждениялары, авыл биләмәләре командалары йыелды. Шулай ук атай-әсәй мин спорт гаиләһе ярышы ла узгарылды. Тулырак хәбәрчебез әзерләгән материалда. Бұл конкурс 17 ел рәттән үткәрелеп, районда күркәм йолага әйләнгән. Йылдан-йыл унда катнашучылар һаны артуы иһә, төбәктә сәламәт тормыш алып барусы, физкультура һәм спорт менән шөгыльләнүче гаиләләрнең күбәюен исбатлай. Быелгы елда был сарала райондан барлыгы 10 гаилә катнашты. Каланан тыш Темес, Ярат һәм Таулыкай авылларыннан спорт һөюче гаиләләр килгәйне. Улар төрле уеннарда йөгерү, һикереү, дартс буенча үзләренең таһиллыгын күрһәтә алды. Быел тәүге мәртәбә катнашабыз. Үзебезнең семьялар арасында көсебезне һанап карайбыз. Үзебезне мөгаим нитмәсбез, һанатмаспыз дим. Урын өчен сәре тырышмайым, катнашып, һанап карар күрүр өчен килгән. Быел 2нче ел катнашабыз. Былтыр үзебезнең гаиләбез белән көсебезне һанап карап, кала буенча беренче урын алгайнык һәм спортка һөю шундай сарага тагыла безне катнаштырырга әйтәләр. Йөгерү буенча эстафетала төрле оешма, уку учреждениялары коллективтары көс сынашты. Билдәле аралыкта тизлеккә үтү, йөгерүчеләр арасында сәм уятты. Йөгерү менән бер рәттән ир-егетләр йөр күтәрү буенча ла көс сынашты. Спартакиада исәбенә кою механика заводы, Баймак лицей-интернаты яхшы һөҗүмтәләр күрһәтте. Гаиләләр ярышында иһә Баймактан Вәлиевтәр беренчелеккә сыкты. Улар гаиләләр арасында үтәсәк республика конкурсында район намысын яклайсак. Велесеитова Илдар Баев, яңылыктар хезмәте. Бүгенге яңылыктар хезмәте үз эшен тамамлай, артабан һеҙҙе һауа торышы тураһында мәғлүмәт һәм реклама көтә. Беҙҙең ижади төркөм иһә һеҙгә уңышлы аҙна теләп, киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша, һау булығыҙ.